Елистратовлар, Ванеркинлар, Гайнетдиновлар, Хайруллинлар, Шарафетдиновлар һәм Салаховлар. Кичегенә егет белән кыз булып йөргән әлеге парлар берничә минуттан яңа статуста, ир белән хатын. Бу көнне шәһәрнең үзәк мәйданы аеруча матур иде. Ак күлмәкле кәләшләр һәм костюм кигән егетләр. Һәм әлбәттә инде мәхәббәт символы булган ромашка чәчәкләре. Подъездга чыккан, анда матур кызны очраттым. Аның белән сөйләшеп, танышып, бер ел встречаться итеп, өйләнешергә булдык. Менә хәзер бүген өйләндек, бик тә бәхетлебез. Без бәхетле кешеләр, мин аны бик яратам. Шәһәр мәдәният сарае каршында бүген бер юлы 6 парны теркәделәр. Гайнетдиновлар истәлекле көннәрен бәйрәмгә туры киләсен белмәгән дә булып чыкты. Biz 8-нче июль көне белмәдек тә бәйрәм дигән көнне. Подали заявление, решили расписаться. Мин бәхетле, бүген пополнение хатын булды. Гаилә мәхәббәт һәм тугрылык көне 8-нче тапкыр үткәрелә. Традиция буенча бу көнне районыбызның иң лаеклы парларына гаилә мәхәббәт һәм тугрылык өчен медале тапшырыла. Быел әлеге дәрәҗәле бүләккә Федоровлар гаиләсе лаек булды. Үзләренең 3 балалары янына тагын 6 ятимне сыендырып, гаилә бәхете бүләк итәләр. Разрешите поздравить вас с праздником от имени главы Нурлатского района города Нурлата Равиля Фраимовича Кузюрова. От всего сердца поздравляю вас с днем семьи, любви, верности. Любовь – это главная жизненная ценность, а семья всегда была и остается связующим звеном между разными поколениями россиян. Хранительница духовных, национальных, культурных традиций. Гаилә һәм мәхәббәт көне бер төркем яшүсмерләргә дә беренче документ паспорт алу белән истә калды. Гомумән бәйрәмдә теләсә кемгә шөгыль табылды. Өлкәннәр бер-берсенә мәхәббәт аңлаткан арада нәниләр мәйдан уртасына куелган батутта сикерде. Ә менә гаилә фотосурәтләреннән төзелгән конкурсның нәтиҗәләре кичке бәйрәмдә билгеле булды. Җыр бию, күмәк дискотека, уеннар, гаилә мәхәббәт һәм тугрылык көне быел узган елларга караганда да масштаблырак узды.